Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәнімсіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Оңай тұрмыш шартлары болыр ма? Көп фатерлы йортта яшәүчеләр кыздырылган ризык исенә интегә. Әлеге кафе Ленина урамы 50-нче йортта яшәүчеләрнең тынычлыгын бузган оешма булып тора. Инде ниһаять 2 ел үткәннән соң бу йортта яшәүчеләр бүген шушы оешманың җитәкчесе белән очраштылар. Һәм шушы урында алар бүген бу сорауга нокта куярга тырышалар. Бөек җиңүгә 80 ел. Ознакайда районның ветераннар советы рәисләре өчен очрашу узды. Алар инде тырышып эшлиләр әле, бүгенге көндә дә бик актив тормыш алып баралар. Бөтен шәһәребезнең, районыбызның чараларында, бәйрәмнәрендә катнашалар. Мөһим көрәш коралы. Җиңүгә лаеклы өлеш керткән мәдәният хезмәткәрләрен искә алабыз. Аларның ничек ашка интеккәннәрен күреп, ул яңадан мин сугышка китәргә килештем дигәндә. Чөнки аларның ачлыклары безнекенә караганда көчлерәк иде ди. Экологик чаралар үткәрү шәһәрдәшләребез өчен матур гадәткә әверелде. Шулай 1 май көнне калабызда 11-нче тапкыр агачны бергә коткарыйк акциясе узачак. Әлмәтләр һәм килгән кунаклар макулатура, пластик савыт һәм батарейкалар тапшырып, алар урынына үсентеләр алала. Мисал өчен 10 килограммга кадәр алып килгән макулатура өчен карлыган үсентесе, аннан күбрәк алып килүчеләргә алмагачныкын бирәчәкләр. Акция экология һәм төзекләндерү департаменты янында Аминова 9А адресы буенча уза. Сәгать көндезге 1-дән 4-кә кадәр. Берәүләр матурлык тудырга йөргәндә, икенчеләре уңай тормыш шартлары хакында кайгырта. Сүз әлмәтләрне борчыган кайбер мәсьәләләр турында. Безнең телекомпаниягә кыздырылган, янган ис тынгылык бирми дип күп фатирлы йортларның берсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать иттеләр. Аларның йортында шаурма пешерү кафесы эшли башлаган. Шул көннән бирле кыздырылган ашамлык исе бу йортта яшәүчеләрнең фатирларына кирип интектерә. Халыкның шешенмәгән мәсьәләсе турында тулырак хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанов материалында. Әлеге кафе Ленина урамы 50-нче йортта яшәүчеләрнең тынычлыгын бузган оешма булып тора. Инде ниһаять 2 ел үткәннән соң бу йортта яшәүчеләр бүген шушы оешманың җитәкчесе белән очраштылар. Һәм шушы урында алар бүген бу сорауга нокта куярга тырышалар. Әлеге җәмәгать туклануы учреждениесе 2023 елда барлыкка килә. Әлфия Хайретдинова әйтүенчә, әлеге кафе ачылганнан бирле алар көндез дә, төнлә дә фатирны җилләтү өчен тәрәзәләр ача алмый. Әйтергә кирәк, санитар нормалар һәм кагыйдәләр буенча торак йортта урнашкан туклану учреждениеләр янында сәнәгый суырткыч урнаштырылырга тиеш. Бу кафеда ул юк, шуңа күрә барлык исләр, янулар артык пар өйдәге фатирларга бара. Прокуратура города Казани, Альметьевска, жилищ. Казан һәм Әлмәт шәһәре прокуратурасы торак инспекциясе 2 сәнәгать вентиляциясын сүтергә мәҗбүр итә. Алар минем тәрәзәләр астында урнаштырылган. 2023 елда бу 2 сәнәгать вентиляторы анкер болтларына иленгән. Алар минем батарея янына иленәләр һәм батареядан шуңа күрә вибрация килә. Вентилятора на анкерных болтах. Они висят напротив батареи. Из батареи идет гул, вибрация. Кафе җитәкчесенең халык сүзе белән килешәсе килмәде. Ул үз чиратында оешманың законлы эшләп килүен ассызыклады. Ризык исе башка капты дип зарланган йортта яшәүчеләргә дә ул бу нормаль халәт диде. Да, в их документах мне тоже приходило. Әйе, аларның документлары бар. Миңа да кайбер проблемаларны бетерергә кирәклеге турында кисәтүләр килде. Ләкин бу проблемалар бетерелде инде. Пешекченең бездә күмер фильтрларының вентиляцияларын алыштыру турында документлар актлары юк. Бу актларның барысы да минем кулымда. Һәм гомумән алганда бу гадәти күренеш. Ашамлыклар әзерләнгән учреждениедән азык исе чыга. Аннан котылып булмый. Когда от заведения, где готовят, идет запах еды. И от этого невозможно сбежать. Очрашу халыкка да, җитәкчелеккә дә тискәре хисләр калдырды. Низак шишелгән дә төсле уңай якка үзгәрер дә кебек түгел дип борчылды йортта яшәүче халык. Димәк, зарланып гариза язуларны дәвам итәргә мөмкин. Алса Әхмәтҗанов, Рафаэль Сафин, Яңаклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакайда бийик җиңүнең 80 еллык юбилейы уңайыннан районның ветераннар советы рәисләре өчен очрашу узды. Онда район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов районның төрле оешмаларында озак еллар дәвамында ветераннар советы рәисе вазифасын башкарган өлкән яшьтәгеләр, сугыш чоры балалары катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы минутларда. Бүген Азнакай районында 184 тыл хезмәтчәне, 21 тыл хатын, 2387 сугыш чоры балалары яши. Шуларның берсе Рудис Салахов. Сугыш чоры аннан соңгы елларда күп сынаулар аша үтеп, үзенең 50 елга якын гомерен хезмәткә багышлаган кеше. Әтием сугышта аягын өздереп кайткан, икенче группа инвалиды, 43 елда кайткан уже, 41-дә киткән булган. Бер аягын өздереп кайтып, второй группа инвалид булып, аны колхозда Ревкомиссия председателя пожарный депо бар, аның хуҗасы булды, аннан бөтен аткатланып төнне каравылларны тикшерәдер, колхозда ирләр юк бит, алар кайтканнар, сугыш инвалидлары ирделәр астыннан. Катнашучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, район үсеше өчен тырышып хезмәт иткән ветераннарга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Үзебезнең ветераннарыбызга инде без бик зур рәхмәтле. Бүгенге көндә алар инде тырышып эшлиләр әле, бүгенге көндә дә бик актив тормыш алып баралар. Бөтен шәһәребезнең, районыбызның чараларында, бәйрәмнәрендә катнашалар. Безгә һәрвакыт ярдәм итеп торалар үзләренең киңәшләре белән, үзләренең хезмәтләре белән. Без инде алардан һәрвакыт үрнәк алабыз. Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов үз чыгышында Азнакай районының бүген республика күләмендә күп юнәлешләр буенча алдынгы урыннарда баруын билгеләп үтте. Сугыш чорында туган, бүгенге көндә хезмәт ветераннарына аерым игътибар районда күрелә һәм сизелә. Без алар белән бүген бик матур итеп аралаштык. Республика җитәкчелегенең аларга рәхмәтләре җиткердек. Төрле юлларда, авылларда һәм шәһәр оешмаларында ветераннар советын җитәкләүчеләргә тантаналы рәвештә бүләкләр тапшырылды. Сугыш чоры балаларына аерым игътибар бирелде. Иләребез тыныч булсын, күңелләребез тыныч булсын. Бәйрәм чарасы мул табыннар артында дәвам итте. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре катнашучыларга күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясы. Бик ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. 1945 елның 22 апреле. Сугышның 1401 көне. Бийек җиңүгә нибары 9 көн калып бара. Һәр совет кешесенең йөрәгендә рәсми мәгълүматлардан өмете ныгыган мәле. Халык әкренләп якыннарын каршы алырга әзерләнә. 1945 елның 30 апрелендә Совет командованиесе Гитлер командованиесенең сугыш хәрәкәтләрен вакытлыча туктату һәм Совет дәүләте белән солых төзү турындагы сөйләшүләр башлау омтылышын кире кага. Совет командованиесе Берлиндагы сугыш хәрәкәтләрен туктатмыйча фашист вәкилләреннән бер сүзсез капитуляция таләп итә. 1945 елның 30 апрелендә 2нче Белорус фронты гаскәрләре Грейвсвальд, Трептов, Нейстрелиц, Ньюстенберг, Гранзе, Лассан, Волгаст һәм Райнсберг шәһәрләрен ала. Беренче Белоруссия фронты гаскәрләре иртәнге сәгать 5-тә көчле ут һөҗүме белән Рейхстагны штурмлый башлый. 13 сәгать 50 минутта Совет гаскәрләре подразделениесе стенадагы тишекләр аша бинага бәреп керә. Бина эчендә каты сугыш башлана. Разведчиклар 2 сержант Михаил Егоров һәм Мелитон Кантария Рейхстаг түбәсенә җиңү байрагын күтәрә. 1945 елның 30 апрелендә Совет гаскәрләре Равенсбрюк хатын-кызлар концлагере тоткыннарын азат итә. Әлеге лагерь 1939 елның маеннан 45 елның апрель азагына кадәр иң ире хатын-кызлар лагере булып тора. Андагы тоткыннар саны барлыгы 130 меңнән артык кешене тәшкил итә. 45 елның 30 апрелендә барлык фронтларда дошманның 98 танкы һәм үз йөрешле орудиесе, 26 самолеты юк ителә. Кызыл байраклы Балтик флоты кораблары Балтик диңгезенең көньяк өлешендә дошманның 6000 тонна су сыйышлы транспортерын батыра. Флот авиациясе немец суасты көймәсендә юктара. Бөек җиңүгә нибары 9 көн калып бара. Бүйük ватан сугышы елларында фашистларга каршы көрәштә мәдәният хезмәткәрләре дә лаеклы өлешләрен кертә. Җыр һәм театр мөһим көрәш коралына әверелә. Ул сугышчан рухны күтәрә, авыр вакытларда кешеләрне берләштерә һәм илһам чыганагы булып хезмәт итә.
Сугыш башлану белән Советлар Союзының күп кенә театрлары эвакуацияләнә, ләкин алар үз эшчәнлекләрен туктатмый. Яңа шартларга репортажларын җайлаштырып, сәхнәләрдә күбрәк патриотик эчтәлекле әсәрләр өстенлек итә башлый. Пушкин, Лермонтов, Гоголь әсәрләренә нигезләнгән спектакльләр тылда да, алгы сызыкта да халыкның рухын ныгытуга сәбәпче була. Нәкъ менә Бөек Ватан сугышы елларында 1944 елда Әлмәтлеләр дә театрлы була. Мәдәният йорты базасында оешкан театрга озакламый профессиональ актерлар туплана. Беренче куелган тулы драма әсәре Риза Ишмуратның «Кайту» спектакле була. Бөек җиңүне яулап, театр аша халыкка хезмәт итүчеләр арасында Зәкия Туишева да була. Сугыш башланганда ул Камал театры каршындагы театр студиясе тыңлаучысы. 42 елның гыйнварында үз теләге белән фронтка китә. Беренче Украина фронтының 121-нче гвардия укчы дивизиясенең санитар батальоны шәфкать туташы булып, Калугадан Берлинга кадәр барып җитә. Кызыл йолдыз ордены, сугышчан казанышлары өчен медале белән бүләкләнә. Казанда актриса һәм режиссер тәҗрибәсен туплаган Зәкия ханым 1950 елда Әлмәт театрына килә. Тайсырның халык артисты Әлмәтнең мактаулы гражданины исеменә лаек була. Зәкия апа сәхнәдә режиссер буларак та сугыш темасын күтәрми калмый. Шулар арасында безнең авыл кызлары спектакле дә бар. Әнисе авырып киткәч, ул бер вакыт кайткан. Кайткан да шушы тылдагы бит инде аның әнисе менә тыл батырлары бит инде алар. Аларның ничек ашка интеккәннәрен күреп, ул яңадан мин сугышка китәргә килештем дигәндә. Чөнки аларның ачлыклары безнекенә караганда көчлерәк иде ди. Чөнки әле безгә нидер паяклар, сухай паяклар бирәләр иде ди. Алар да менә кышыткан юк. Кышыткан эзләп йөрдек. Ашарга дип менә шулай ул сүзен башлады безгә сугыш турында. Әлбәттә менә Зәкия апа шушы безнең авыл кызлары спектаклен уйнаганда, анда һәрбере бездә шушы авыл кызларын уйныйбыз. Шул ук вакытта кем егетен көтә, кемнең ире үлгән. Әлмәт театры артистлары әледән-әле Бөек Ватан сугышы темасына мөрәҗәгать итә. Яңа табадан төшкән хезмәтләр арасында Бәйрәм белән герой документаль спектакле. Анда артистлар үз каһарманнарын да искә ала. Бу көннәрдә экраннарга чыккан Кеше китә җирә кала телевизион сериалында да театрның 6 артисты катнаша. Төп рольләрдә дә үзебезнекеләр. Татарстан Республикасының атказанган артисты Илсуз Хәйретдинов һәм Ләйсән Әхмәдиева. Шаккаттым, ничек элеккеге хатын-кызлар менә шул сугыш елларында ничекләр түзделәр һәм ничекләр яшәделәр икән дип. Менә бит инде минем образда, анда бит инде ирем китә, аягын өздереп кайта, ул бит инде сәламәт булмый, бер күзсез кала. Һәм ул аны үз җилкәсендә табигатькә алып чыга, мучага алып бара. Ул бит инде ул баласы да бар өстәвенә мондый эшләр, ачлык заманы ничекләр түзделәр икән дип кенә уйладым. Һәм әйтеп торам, шул проектта катнашуыма бик шатмын. Театр һәм җыр сәнгатенең бөек җиңүгә керткән өлеше турында тулырак бу шимбә 17:30 «Наследие и прогресс. Связь поколений» тапшыруында карый алачаксыз. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә дәрәҗәле турнир башланды. Нефтяник хоккей әзерлеге үзәгенең аренасында Чемпионнар кубогы Ю-17 дип исемләнгән хоккей буенча Россия беренчелеге старт алды. Онда 17 яшькә кадәрге яшүсмерләр катнаша. Быел Россия төбәкләре җиңүчеләреннән тыш ярышларда Беларусь Республикасының 2 командасы да көч сынаша. Хоккей дружиналарының Чемпионнар кубогында ничек дебют ясаулары турында тулырак безнең материалда. Ярышларның беренче көнендә 6 матч узды. Команда җанатарлары мотор җиңелүләрне дә, якты җиңүләрне дә күрде. Мисал өчен турнирның дебют матчында Петербурглылар Ростов өлкәсеннән көндәшләрен 26-0 исәбе белән тармар иттеләр. Көньяк кунаклары сакта яхшы уйнасалар да, Санкт-Петербург командасының яхшы әзерлеге беренче минутлардан ук ачык иде. Игра прошла хорошо, играли мы тоже хорошо. И, в принципе, у нас каждая игра она будет важна, потому что этот турнир, у нас самая главная игра будет 6 мая. Башкортстан һәм Калининград өлкәсеннән спортчыларның уены беренче минутлардан ук нәтиҗәле килеп чыкты. Шайба капкага кереп торды. Тик 2 команда арасында лидер икенче периодта да билгеләнмәде. Барысы да 3нче өлештә хәл ителде. Салават Юлаев командасы уңышны үз ягына күчерә һәм уенны 7-4 исәбе белән тәмамлый алды.
Алдағы көннәрдә иң көчле Россия һәм Беларусь юниорлары ярышларның төп трофейы өчен көрәшәчәк. Турнирга барлыгы 12 төбәк командасы килә. Ярышлар 2 этапта – төркем һәм плей-оффта узачак. Ярышларны ачу вакытында катнашучыларны Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары, Нефтяник хоккей клубы президенты Ринат Шафикуллин һәм Россия хоккей федерациясенең Идел буе федераль округы филиалы җитәкчесе урынбасары Владимир Пашкин сәламләде. Не случайно. Әлмәт очраклы гына Идел буе федераль округының балалар хоккейы башкаласы булып саналмый. Нефтяник хоккей мәктәбе Идел буе шәһәрләрендәге күп кенә малайларның хыялы булып тора. Төбәктә хоккейны үстергән өчен Татнефть компаниясенә аерым рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Особые слова благодарности компании «Татнефть» за развитие хоккея в регионе. Тантаналы ачылудан соң Акбарс нефтяник хуҗалар командасының Ярославльдан Локомотив 2004 белән очрашуы тамашачыларны аеруча күп җыйды. Уен беренче 2 периодта киеренке булды. Тик 3нче өлештә хуҗалар турнирны 4-2 исәбе белән ачалар. Командалар арасында иң көчлене сайлау ярышлары алга таба да дәвам итәчәк. 6 май көннәре финал уеннар булачак. Бүгінгі шарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.